Шығарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Май айының соңгы көннәре. Бу атнада җәйгә керәбез. Мәктәп укучыларының җәйге каникулы, өлкәннәрнең отпуск чорлары. Планнарыбызның күбесе һава торышына бәйле бит. Хәзер без синоптиклар фаразлары турында хезмәттәшем Ания Гыйбадуллиндан белешербез. Хәерле иртә, Ания. Исәнме, Гөлназ? Җәйгә синең нинди планнар? Җәй көне инде без илебезнең берәр шәһәренә сәяхәт кылып, гаиләбез белән шунда ял итеп кайтырга уйлыйбыз. Диңгезгә барырга ниятлисезме? Юк. Безнең сәяхәт итәсе килә. Диңгез буенда ял итеп яту безнең өчен түгел ул. Һава торышын да нәкъ үзеңнән белешмәкче идек. Әйдәгез, бик яхшы. Узган атнада көннәрнең 33 градуска кадәр җиткән эсселеге яллардагы җиләс яңгырлы һава белән бераз суынды. Явым-төшемнәргә яшеллек игенчеләр аеруча сөенде. Атна дәвамында алмашынучан болытлы һава көтелә. Җәйнең беренче аен без уртача температура белән каршыларбыз. Бу турыда тулырак безгә хәзер белгеч сөйләп китәр. Үткән атнада Татарстан зур антициклон астында иде. 25 май көне температура рекорды яңартылды. Максималь температура 30,7 градуска җитте. Алдагы абсолют максималь температура 1905 елда булган, ул вакытта температура 30,6 градуска җиткән. Майның соңгы көннәре уртача көнлек температурасы норма буенча 16-17 градус. Фаразлаулар буенча температура нормадан югары булачак. Бу җәй айларына хас температура. Шулай итеп, календар җәйне җәйге комфорт һава торышы белән каршы алачакбыз. Аннан соң суыграк һава массасы җәйләшәк дип көтелә. Җәй эссе көннәр һәм суда коену вакыты. Сезон бу атнада төгәләрәге 1 июньдә башлана. Башкала халкы өчен 5 пляж ачыла. Локомотив, Түбән Заречье, Тирәнкүл, Комсомол күле, Зур Аккыш күле. Хөрмәтле телевизор караучылар, җәй көне иминлек мәсьәләләренә, бигрәк тә балаларга карата игътибарлырак булсагыз иде. Эсселектән саклану чаралары турында да онытмагыз. Бүгенгә менә шулар иде, Гөлназ. Рәхмәт, Ания. Шығарылышыбызны дәвам итәбез.